أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең шиксез нигъмәтләре белән һәр көнебездә, һәр сәгатебездә безне нигъмәтләндереп, байытып, шушы дөньяда яшәтүче, безгә сулаган һәр бер сулышыбызны, кулланган һәр бер ризыгыбызны насыйп кылган, нигъмәт итеп биргән Аллаһ Раббыбызга хәметләребез, мактауларыбыз булсын. Динебез ислам кануннарын безгә өйрәтеп калдырган, бар яктан да безгә иң күркәм, иң матур, иң хәерле үрнәкне күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребезгә, Мөхәммәдкә Аллаһ Раббыбызның сәламе һәм салаваты булса иде. Хөрмәтле кардәшләрем, һәр барчабызга Аллаһ Раббыбызның сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтуху. Һәр барчабызга Аллаһ Раббыбыздан иминлек булсын, тынычлык булсын. Раббыбыз Аллаһ безләргә хәерле тормышлар белән яшәп, үзенең каршында иман белән яшәп, үз хузурына кайтканда да шушы байлыкны югалтмыйча, иман байлыгы белән кайтып, мәңгелектә бәхетле булырга насыйп әйләсә иде. Амин. Әлхәмдүлилләh, динебез ислам. Әлхәмдүлилләh, Раббыбыз без гыйбадат кыла торган бердән бер илаһыбыз, ул галәмнәрнең хуҗасы, бердән бер галәмнәрнең хуҗасы һәм җитәкчесе, ул Аллаһ Раббыбыз. Әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте белән җибәрелгән, безгә иң яхшы үрнәк итеп җибәрелгән сөекле пәйгамбәребезгә, Мөхәммәдкә саллаллаһу алейхи ва саллям, без аның сөннәтенә ияреп яшәргә тырышабыз. Һәм бу шундый нигъмәт, шундый зур байлык, моның өчен Раббыбызга күп шөкерләр кылсак та, күпме рәхмәтләребезне белгертсәк тә, без рәхмәтебезне әйтеп бетерә алмыйбыз. Мөхтәрәм кардәшләрем, бүгенге хутбабызда иншааллах сезнең белән бер мәсьәләгә тукталасым килә. Динебезнең төп нигезләреннән булган, динебезнең төп асылларыннан берсе булган бер мәсьәләгә, ягъни бер кагыйдәгә дип әйтик, ул да булса иминлек, тынычлык һәм бәрәкәттә гомер кичерү. Аллаһ Раббыбыз үзенең мәңгелек бәхеткә илтә торган динен, бердән бер туры юл булган юлын, динен әл-ислам дип атады. Әл-ислам, ягъни аның бер мәгънәсе Аллаһ Тәгаләгә буйсыну булса, икенче мәгънәсе ул иминлек, тынычлык дине дигәнне аңлата. Шулай ук Раббыбыз Аллаһның Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән хадистә 99 исеме бар дип әйтте. Шушы исемнәрнең берсе Әс-Сәлам. Ягъни Аллаһ Раббыбызның шушы исеме бар. Һәр бер намазыбызның ахырында без аны кабатлыйбыз. Аллаһумма антәс-сәлам ва минкәс-сәлам тәбәрәктә я зәл җалали вал икрам дип шушы дуганы, шушы зикерне әйтәбез. Аллаһ Раббыбызга син сәлам дип, син иминлек бирүче, син үзеңнең бәндәләреңә бер нинди зулымлык та кылмыйсың,
син үзеңнең бәндәләреңә бер нинди нашарлык та бирмисең, аларны иминлектә, аларны тынычлыкта яшәтәсең һәм шушы бәндәләрең гомер кичерсен өчен, хәерле тормыш белән яшәсен өчен, аларга бөтен кирәкле иминлекне, бөтен кирәкле тынычлыкны, бөтен нигъмәтләрне биргәнсең дип Аллаһ Раббыбызны искә алабыз. Җәмәгать, чыннан да безнең динебез, әгәр дә Аллаһ Раббыбыз үзенең бер исемен иминлек бирүче, тынычлыкта кылучы дип атады икән, әгәр дә ул безнең динебезне әл-ислам, ягъни тынычлык дине, иминлек дине дип атады икән, һәм һәрбер гыйбадәтнең ахырында без шушы Раббыбызның бөек исемен искә алабыз икән, җәмәгать, бу әлбәттә бик зур, бик мөһим бер мәсьәлә. Һәм без аңа һәр вакыт игътибар бирергә тиеш. Без шушы иминлек дигән, сәламәтлек дигән әйбергә һәр вакыт җитди карарга тиеш. Һәм үзебезнең дә, безне дә Аллаһ Раббыбыз мөселманнар дип атады. Мөселман дигән сүзнең дә мәгънәсе кайта шушы ислам дигән тамыр белән бер тамырга, һәм ул да аның бер мәгънәсе Аллаһка буйсынучы булса, икенче мәгънәсе ул иминлек таратучы, иминлек бирүче кеше, ягъни үзенең гамәлләре белән, үзенең эшләре белән, үзенең тормышы белән ул барлык тирә-яктагыларга, туганнарына, кардәшләренә, якыннарына, дусларына ул иминлек теләп яшәргә һәм гамәлләре белән дә, теле, сүзләре белән дә аларга иминлек бирергә тырышып яшәргә тиеш. Менә бу динебезнең төп нигезләреннән берсе, җәмәгать. Һәм бүгенге көндә ничек кенә динебезне явызлык итеп күрсәтүчеләр булса да, төрле инде мөселман дәүләте дип мәсәлән, төрле явызлыклар кылучылар булса да, без беләбез һәм безнең гамәлләребездә ул күренергә тиеш. Динебезнең шушы асылы ислам, ул иминлек дине. Ислам ул бер кемгә дә явызлык теләми. Ислам өйрәтә безне гаделлеккә, ислам өйрәтә безне иминлеккә, тынычлыкта яшәргә. Ислам динебез өйрәтә безне бер-беребезгә хәерле теләктә булып, хәерле мөнәсәбәттә булып яшәргә. Менә моны без онытырга тиеш түгелбез. Барыбыз да беләбез, динебездәге бер-беребезне сәламлау сүзләре «Әссәламу алейкум» дип әйтәбез. Яки бер кеше булса «Әссәламу алейка» дип, сиңа сәлам булсын, сиңа сәлам булсын дип, сезгә сәлам булсын дип, һәр вакыт бер-беребезгә шушы сәлам сүзен без биреп яшибез. Һәм җәмәгать, шуны әйтергә кирәк. Әссәлам, ягъни сәлам, иминлек, тынычлык теләү, ул әлбәттә бик зур әйбер. Менә шушы сәлам биргәндә без беренчедән кардәшебезгә нәрсә дибез? Әгәр дә без «Әссәламу алейкум» дип әйтәбез икән, аның бер мәгънәсе сиңа Аллаһ Раббыбыздан фақат иминлек, тынычлык кына булсын. Ягъни кардәшеңә телисең иминлекне, кардәшеңә телисең хәерлелекне, бәрәкәтне, Аллаһ Тәгалә синең тормышыңны иминлектә кылса иде дип, без сәлам биргәндә аның өчен дуга кылабыз. Һәм икенче мәгънәсе шушы сәлам бирүнең «Әссәламу алейкум» дип әйткәндә, без кардәшебезгә әйтәбез: минем телемнән дә, минем гамәлемнән дә, минем кулларымнан да, гәүдәмнән дә сиңа иминлек кенә булсын, әй кардәшем. Мин сиңа үземнән фақат иминлек кенә телим. Миннән син бер нинди золым күрмәссең, миннән син бер нинди явызлык күрмәссең. Син минем мөселман кардәшем, сиңа мин сәлам җиткерәм. Миннән сиңа карата бер нинди явызлык та булмасын дип, менә без шушлай бер-беребезгә сәлам биреп яшибез, җәмәгать. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтте, һәм бу хадисне без инде барыбыз да диярлек беләбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: «Әл-муслиму ман салима әл-муслимуна мин лисаниһи ва ядиһи» диде.
Мөселман кеше ди, ул шундый кеше, аның теленнән дә, аның кулыннан да башка кардәшләре иминник кенә күрергә тиеш ди. Иминниктә булырга тиеш. Ягъни ул кулы белән дә, теле белән дә башкаларга зулымлык кылырга тиеш түгел. Һәр вакыт бүтән кардәшләре аңардан күрергә тиеш фақат иминлекне, фақат тынычлыкны, фақат хәерлелекне. Менә бу безнең динебезнең төп асылларыннан җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз үзе дә безгә иминлекне бирә. Бүтән тирә-якка карасак, без имин яшәсен өчен Раббыбыз Аллаһ бүтән мөмкинлекләрне урнаштырды. Бүтән мөмкинлекләр безнең иминлегебез өчен. Бүтән нигъмәтләрен Аллаһ Тәгалә шушы җиргә урнаштырган нигъмәтләрен безгә бирде ни сәбәптән? Без имин, тыныч, хәерле тормыш белән яшәсен өчен. Һәм кеше, әгәр дә мөселман кеше ул Раббысының шушы исемен белә икән, Әссәлам дигән исемен белеп, шуңа итәгатьле булып яшәргә тиеш икән, аның үзеннән дә башкаларга бернинди зулымлык та чыгарга тиеш түгел. Һәм Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән, хөрмәтле кардәшләрем, безгә көн сайын кимендә инде фарыз гыйбадәтләргә килгәндә көн сайын 5 намазны фарыз кылды. Шушы гыйбадәт без беләбез, намаз гыйбадәте кыямда басып тору, рукухка китү, сәҗдәгә китү бу Аллаһ Раббыбыз каршындагы иң хәерле гыйбадәт булып санала. Намазын тургызган кеше ул Аллаһ Раббысы каршында Аллаһ Тәгаләнең хакын түли. Аңа шөкер итә. Аны яратканга күрә аның каршына килеп гыйбадәтен тургыза, гәүдәсен бүге һәм буйсындыра, буен сындыра Раббысы каршында. Шушы гыйбадәтне без беләбез, барыбызга да Аллаһ Тәгалә көненә 5 мәртәбә йөкләде. Һәм җәмәгать менә шушы гыйбадәтнең бар өлеше әт-тәхият дип без инде укыган өлеше, менә шушы намазыбызда утырган вакытта biz иң беренче әт-тәхияту лиллаһи вас-салавату дибез. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә әт-тәхият булсын дибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан инде баштарак әле шушы гыйлем килгәнче кайбер сахабалар намазларында Аллаһ Тәгаләгә сәлам бирәләр иде. Ассаламу алейка дип. Аллаһка сәлам бирәләр иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам аларны туктатты. Аллаһ ул үзе әссәлам диде. Шуңа күрә аңа сәлам бирмәгез, әт-тәхият дип әйтегез диде. Ягъни инде Аллаһ Тәгаләне бөекләү, Аллаһ Тәгаләне зурлау, Аллаһ Раббыбызны улуглау сүзе. Менә без шушы әт-тәхиятны укыган вакытта иң беренче Раббыбызның хакын түлибез. Шуннан соң нәрсә дибез? Ассаламу алейка айюхан набию дибез. Ягъни сиңа сәлам булсын, эй пәйгамбәрбез дип, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хакын кайтарабыз. Ягъни аның хакын түлибез. Һәм шуннан соң ассаламу алейна ва аля ибадиллаһи ссалихин дип иң беренче үзебезгә иминлек булсын дип, безгә иминлек булсын һәм ва аля ибадиллаһи ссалихин һәм салих булган, изгилектә булган һәр барча Аллаһның бәндәләренә, кешеләр дә, фәрештәләр дә, җиннәр дә иманлы булган, бөтенесе шунда керә. Ягъни җирдә һәм күкләрдә булган бәндәләр, изгилектә булган бәндәләр бөтенесе менә шушы гыйбадуллаһи салихин дигән сүз астына керә. Изгилектә булган Аллаһның куллары, аларга сәлам бирәбез. Менә монда җәмәгать игътибарыбызны юнәлтергә кирәк. Аллаһ Тәгалә үзенең каршында иң хәерле гыйбадәт булган намазның бер өлеше итеп, намаз эчендә без иң беренче Раббыбызның хакын түлибез, аннан соң пәйгамбәрбез Мөхәммәднең саллаллаһу алейхи ва саллям хакын түлибез һәм шуннан соң кардәшләребезнең хакын түлибез. Бүтән гыйбадәттә булган изгилек кылучы бүтән кардәшләремә иминлек булсын, тынычлык булсын дип дугабызны кылабыз. Һәм җәмәгать менә бу бик җитди мәсьәлә.
Әгәр дә син намазыңда басып торганда, намазыңны кылган вакытта, әттәхиятны укыган вакытта син кардәшләрең өчен иминлек сорыйсың. Син кардәшләрең өчен тынычлык сорыйсың. Янәшәңдә торган күршең өчен дә, шушы намазыңда бергә басып торган, икенче рәттә торганы өчен дә, иң соңгы рәттә торганы өчен дә, алдыңда торган имам өчен дә син сорыйсың иминлек, син сорыйсың тынычлык һәм нәрсә дисең? Сезгә әссәлам булсын дисең. Сезгә иминлек булсын дисең. Һәм менә моның бик җитди мәгънәсе җәмәгать. Мин кардәшләремә бер зулымлык та кылмыймын. Кылырга тиеш түгелмен. Иминлек телисең син үзеңнең дин кардәшләреңә. Әгәр дә намазыңны укып бетергәннән соң, син шушы кардәшләрең турында яман сүзләр сөйли башлыйсың икән, алардан әҗәткә алып, еллар буе кайтармыйча зулымлык кылып яшисең икән, яки бөтенләй кайтармыйсың икән, аларны каядыр инде авыр хәлдә калдырасың икән, булышмыйсың икән, ярдәм итмисең икән, кая синең шушы кардәшеңә әссәламу галейка дигән иминлек теләгән сүзең? Әгәр дә син иминлек телисең икән үзеңнең кардәшеңә, ул да бит синең кебек бер Аллаһка гыйбадат кыла, ул да синең кебек рукух сәҗдәләрен кыла, ул да синең кебек уразасын тота. Әлхәмдүлилләh, кардәшең синең өчен иң якын кеше булырга тиеш. Әмма кай вакыт җәмәгать без хәтта менә шушы намазда утырабыз бергә янәшә. Әттәхиятны укыйбыз. Гыйбадат кылган бүтән кардәшләремә сәлам булсын дип әйтәбез. Әмма кай вакыт аның мәгънәсен аңламыйбыз. Шушы янәшәбездә безгә терәлеп утырган кардәшебез турында яман әйберләр уйлыйбыз әйе. Хәтта намаз вакытында үзебезнең фикеребезне туплый алмыйбыз. Аның бер кимчелеген искә төшерәбез, яки күрәбез дә аның ниндидер хәрәкәтне безнеңчә эшләмәгәнен һәм аны гаепли башлыйбыз. Җәмәгать, кая безнең бер-беребезгә иминлек теләүбез? Менә бу мәсьәләдә бик җитди булырга кирәк. Син күрешәсең урамда. Мисал өчен мәчеткә килә бер кардәшең, син чыгып барасың. Әссәламу галейка, эй кардәшем дип, сиңа сәлам булсын дип, аңа сәлам бирәсең. 5 адым атлап киттең дә, икенче бер кардәшең белән күрешеп, шушы кардәшеңнең гайбәтен сөйли башладың. Аның дәрәҗәсен төшерә башладың. Җәмәгать, син аңа иминлек теләдең икән, телеңнән дә, гәүдәңнән дә, кулыңнан да аңа зулымлык булырга тиеш түгел синнән. Зулымлык кылырга ярамый бер-беребезгә. Менә бу динебезнең асылларыннан берсе җәмәгать. Аллаһ Раббыбызның хакын үтәп, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламның хакын түләп, кардәшләребезнең дә хакларын түләп яшәргә без тиешлебез. Шуңа күрә мөселман кеше ул өенә кайтып кердеме, әссәламу алейкум дип әйтә. Үзенең хатынына әйтә, миннән сиңа иминлек кенә булсын ди. Балаларына әйтә, миннән сезгә иминлек кенә булсын ди. Хатын кыз үзенең иренә әйтә, әтисенә, әнисенә кунакка барды, сезгә сәлам булсын ди. Миннән сезгә иминлек булсын ди. Күршесе белән күреште, миннән сезгә иминлек булсын ди. Күрде ул урамда бара, күзе күрмәгән бер апа яки бер абый йөгереп килде дә, әссәламу алейкум абый, әйдә булышам, сиңа иминлек булсын дип, аны юлдан чыгарырга ярдәм итә. Менә җәмәгать, без динебезнең әгәр дә асылын аңлыйбыз икән, без аны ул бездә күренергә тиеш. Бүгенге көндә чыннан да күпме кешеләр мөселманнар фәлән дип, менә шундый дип, менә шундый дип, күпме явызлыклар белән безнең турда сөйләсәләр дә, җәмәгать, динебез ул андый түгел. Хәтта күпме кешеләр зур сакаллар үстереп, шушындый яктан, баш кисәрлек ягыннан күрсәтсәләр дә динебезне, ул андый түгел. Динебез ул иминлек таратучы дин, гаделлек урнаштыручы дин. Аллаһ Раббыбыз иминлекне бирүче үзенең бәндәләренә. Шуңа күрә бездән бүтәннәргә бары тик иминлек кенә булырга тиеш. Әгәр дә син чыннан да аңлап шушы сәламның мәгънәсен аңлап әйтәсең икән аны, син инде кардәшеңә зулымлык кылырга тиеш түгел. Син сакланырга тиеш. Чөнки яңа гына син аңа әссәламу алейкум дип сәламыңны бирдең. Әгәр дә инде
5 минуттан барып, аның дәрәҗәсен төшерә башласаң, аңардан көлеп сөйли башласаң, җәмәгать, бу бик куркыныч. Кайбер галимнәребез хезмәтләрендә хәтта шундый сүзләр әйтүче, инде борынгыда яшәгән, изгелектә булган кардәшләребез арасында хәтта шундый сүзләрне әйтүчеләр булган. Мин ди эттән дә көлергә куркам дип әйтә торган булганнар. Эттән дә көлергә куркам. Аллаһ Тәгалә минем үземне эт дәрәҗәсенә төшерергә мөмкин дип әйе. Әгәр дә инде шушындый безнең элеккеге буыннарда шушындый кардәшләребез, шушындый галимнәребез булган икән, без аңардан үрнәк алырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кайчанда, бер кемгә дә бер зулымлык та кылмады. Һәр вакыт иминлек теләп яшәде. Менә без аңардан үрнәк алырга тиеш. Без аңардан тырышырга тиеш, үрнәк алып, аның сөннәтен сакларга, аның сөннәтенең төп асылларыннан берсе ул иминлек һәм гаделлек булып тора. Шуңа күрә, кардәшләрем, онытмыйк, динебез безнең әл-ислам, иминлек дине. Раббыбызның исеме бар, әссәлам, иминлек бирүче Раббыбыз. Бер-беребезгә көн сайын сәлам бирәбез. Һәрбер намазда кардәшләребез өчен иминлек телибез. Менә безнең телебезгә гамәлләребез каршы килмәсә иде. Әгәр дә син хыянат итәсең икән, бу җәмәгать монафиклыкның бер билгесе, бер сыйфаты, шуңа күрә сакланырга кирәк. Сакланырга кирәк. Тирә-яктагылар бездән, мөселманнардан бары тик иминлеккенә күреп, үзара без бер-беребезгә хыянат итмичә, әманәтле булып, гайбәтләр сөйләмичә, яла якмыйча, бохтанга кирмичә, матур итеп, тату булып, бердәм булып яшәргә тиешлебез. Әгәр дә динебезнең бер асылы ул Аллаһның берлегенә, бер үзенә гыйбадат кылу булса, икенче асылы, аның төп асылларыннан берсе мөселманнарның бердәм булуы. Ягъни бер-берең өчен һәр вакыт изге теләктә булып яшәү. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга иминлек бирсен. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызга шушы иминлек дине булган динебезне хәерле рәвештә саклап, тотып, гыйбадатларыбызны кылып, үзара тату булып, бер-беребезгә хыянат кылмыйча, бер-беребезгә явыз гамәлләр күрсәтмичә, иминлек кенә теләп, хәерле тормыш кына теләп яшәргә насыйп итсә иде. Амин.